ішіп, ашап, табында енді баянда ойнап жырлап отыра тұрған ғадаттарыбыз бір вақыт көріп қалдым да Ғабділфат Сафинді. Ей, сен қайдан келіп шықтың? Бәрәңгесінде қазыдық, оқуында ердік, Аллаға шүкір. Білмеймін, нәрсе білен берелер. Кім бәрәңгі білен берелерді? Кімді яшілше білен берелер? Бүгінге. Жамағат, баршаңызға да сәлем. Біз өз ішімізді дауам етеміз. Һәм енді бізде бүгін қонақта яш сәләтле жыршы Айдар Арақипов. 13 декабрьде ise bu егітнің өзінің сольный концерті болашақ. 13 декабрь Уникс. Мен Роберт Исламов, бұл тузға yazған әңгіме нәрсе де болса келіп шығарға тиіс енді. Сәлем Айдар. Сәлем. Сәлем. Ну, кеттік ме? Айда, кеттік. Жамағат, біз енді аңлатып кеткенше популяр, танылған йылдызлар белән генә әңгәмә курмыйбыз. Без инде әле кабынып килә торган йылдызлар белән. Без аны үзебезчә шулай дип атыйбыз. Яшел йылдызлар белән. Айдар, Башкортстан егете син безнең, Башкортстан татары. Илеш районының Үрге-Яргей. Үрге-Яргей авылынан. Үрге-Яргей авылынан. Өске-Яркей инде, Яркей дип атыйбыз инде шулай. Корал шундыйрак сорау, мин аны гомумән Башкортстаннан килгән егетләргә бирәм шундый сорауны. Нишләп Башкортстаннан Казанга күченергә булдың син, дустым? Мине Казанга дөресен әйткәндә татар моңы конкурс алып килде. Ул бәйгесе, татар моңы бәйгесе алып килде. Татар моңы. Мин инде Казан белән танышуым шушы татар моңы бәйгесендә инде минем башланып китте. Аңа тиклем инде ул вакытка тиклем минем Казанга килгәнем юк иде. Инде мин чынлап та шиксез шатмын. Бұл конкурсқа шушы мені Казан белән таныштырып, Казанға Казан үзен яраттырып, Казанға мүкіппән китеп инде мен бүгінгі көндә Казанда Аллаға шүкір яшеймін. Гашык инде, Казанга гашык инде. Син жырчылыкка, жырчы булуга, вокалистка укыдыңмы? Шушы үйдән башланды инде. Өйдәге җыелу теге әтием инде теге баянда уйнагач, аларда уйнагач, Айдар әйдә жырлайын деді дегеш, мен енді ғұрурланып, 6 ират уйнасын әлі баянда матыр. Мен енді тырыша өзімше шында жырлаған болайдым. Шушынан менің сәнғатке жырға ғашық болуым шуннан кетті. Һәм енді тұра бара тұрғаш, музыкаль мәктәбіне оқырға кіргәш, енді біз енді түрлі конкурсларға йөри башладық, түрлі бәйгеләргә йөри башладық һәм катнашып, йөреп, кешеләр белән танышып, репертуарымны баетасың бит инде кешедән матур җырлар ишетеп. Һәм мәктәпне укып беткәнче дә минем инде бер дә теге утырып теге уйлап мәйтәм. Мәктәпне укып бетәм дә кайда укырга барыйм дигән бер дә теге уй булмады. Мин Аллаға шөкер, нишләптер үзеннән үзе шулай барлыкка килде. Мин сәнгать, Уфа сәнгать училищесына укырга килдем. Менә шундаймы, шунда укый башладың инде. Уфада укый башладым. Инде тора бара бәйгеләргә йөреп, үземнең нәрсә дип әйтим, танышуны, тәҗрибәңне арттырып, һәм инде мин менә Казанга килеп кердем. Конкурс аша инде мин мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кердем. Кемнең классына, кем? Вокал бүлегенә Венера Ахатовна Ганиева классына укыдым. Венера апаның нинди кеше икәнен беләбез. Яхшы яктыңда инде әлбәттә. Бик куәтле остаз. Аллаға шөкер, мен инде аның классына, аның җитәкчелек өстендә укуыма бик шат булдым. Бүгенге көндә дә аралашып торабыз, язышып торабыз. Ничәнче елда тәмамладың? 2015 елда. 2015-тә. Әле күптән түгел генә инде, әйеме? 4 ел элек. Менә әгәр дә син җырчы булмаган булсаң, гомумән теге шоу бизнеска аяк басмаган булсаң, нәрсәләр белән шөгыльләнергә? Бармы тагын бер теге запас вариантыны, җырчы булмасам, менә мин теге дөресен әйткәндә, бу уйланмадым аны турыда. Уйланганым да юк. Нәрсәгә оста син үзең тагын? Җырдан тыш, иҗаттан тыш. Без бит авыл җегетләре. Ай булгач инде. Ат җигә беләсеңме? Ат җигә дә беләм, без инде атын. Тугара да беләбез җигә. Бәрәңгесендә казыдык, укымда йөрдек, Аллаға шөкер, тиресендә түктек. Авылда нинди эш бар, Аллаға шөкер. Мин чынлап та горурланам авылда туганга. Дөрес, дөрес. Эшләгәнгә, чөнки тормышка карата бүтән эшне дә Аллаға шөкер бүгенге көндә башкара беләм. Шексез. Юк, син дөрес әйттең менә әле яңа. Әйтәм, нәрсә белән шөгыльләнергә? Уйландым, тукта. Без бит авыл егетләре. Шуның менә яв инде. Авыл егете ул теләсә нәрсә эшли ала. Әлбәттә. Иренмәсә инде. Но авыл егете иренми. Нәрсә шәм? Иренми. Мин әйтәм, ялкынлан миндә.
Но Теге ол ауыл жігітлеріне генә теге хас булган нәрсә түгел инде, ул һәр кешенең үз тәрбиясеннән тора. әйе. Шуңа күрә мин теге әйтә алмыйм. Айырып, акырып теге авыл җегетләре булай, шәһәр җегетләре булай теге Аңлашыла. Болай үзең менә балачакта кем булырга хыяллана идең? Берәр милиционер буласым килгәндер. Инде һәр җегет бит инде менә милиционер. Полиция хезмәткәре инде. Полиция хезмәткәре. Ул вакытта инде милиционер инде. Ул вакытта син хыялланганда милиционер. Теге хыялланып, теге фанат итеп йөрмәдем инде. Анысы аңлашыла инде. Теге бәлки уйгына булгандыр, теге балачакта уйлап әйтмисең бит. Инде. Якында күбрәк күрәсең теге шуны. Милиция хезмәткәре инде. Февраль аеннан, ул быелгы инде, син Минстар бит, продюсер үзәге белән эш итә башладың. Ничек килеп эләктең син анда? Күреп алдылармы сине? Ничегрәк килеп чыкты, бармы аның тарихы? Дөресен әйткәндә, без инде Минстар продюсерлык үзәге белән инде 15нче елдан бирле, 15нче елның азагыннан бирле без инде аралаштык. 15нче елны, мен әйтәм 15 ел. Нежели 15 ел булар бергәшеннәр? 2015нче вакыттан декабрь аеннан аралаша башладык. Дуслашып киттек. Инде бер матур көнне инде бергә эшләргә сөйләшеп Насыйп булды. Һәм бүгенге көндә Аллага шөкер без матур итеп кенә тырышып, үзебезчә тырышып эшләп киләбез. Без инде мин уйлыйм яхшы килеп чыгадыр дип, чөнки 6 ай эчендә 15 җыр яздырып өлгердек. Ярты ел эчендә 15 ел. Бу 2 альбом 15 җыр яздырып өлгердек һәм 4 клип төшердек. Бу инде миңа калса минем өчен бу прорыв, бу прогресс. Бу эш менә эшнең менә шулай була. Юкшыннан да шулай. Ләкин мин синең без әле барыбер туктап калырбыз әле. Соңгы клип был синең теге Бабенки авылы или Бабинки авылы? Бабенки авылы. Кемдер Бабенки ди, кемдер Бабенки. Менә кем уйлап чыгарды ул Бабенки дигән исемне? Безгә инде сценаристлар тәкъдим иткәч, менә әйдәгез шулайрак эшлибез дип, әзрәк бераз креатив булсын өчен кызлар белән әйдәгез кызлар шулайрак эшләсәгез матуррак үзенчәлекле клип булыр өчен шулай итеп уйланып чыгалды. Без инде моның белән теге каршы килмәдек, әмма дә ләкин киресенчә әйдәгез. Ишә моны Тутиләр авылы дип кушмадың. Урта Тути авылы, Кече Тути авылы, ишә Бабенкисы ул. Дөресен әйткәндә Бабенка дип бер яктан бераз теге Сәеррәк инде. Сәеррәк бәлки яңгырыйдыр. Әмма дә ләкин шул исемгә күз төшкән икән, бу бит яхшы. Әлбәттә, сразу мен әйтәм, тукта, мин клипка игътибар итмим, мин бу авылның исеменә генә игътибар итәм дидем инде. Соңыннан инде аңлашыла инде, бу бары тик теге кызлар яши торган гына авыл инде. Бу кайда төшергән? Бу инде безнең шәхес дип әйтим, бик тә биекле язучыбыз Абдулла Тукай районында, Арча районында төшергән. Арча районында төшергән. Мен әйтәм, Башкортстанда белки төшергән дә юк. Инде без 15 кызны Башкортстанга алып барырга кирәк. Менә ул Бабенкиның исеме, чын авылның исеме ничек? Мин килгәндә уже элеп торадыр. Искә алмадым. Хәтерләмисеңме? Һәм мондый сорау, син дигән җыр бар бит. Синең җырыңмы? Кемгә багышланган ул җыр? Багышланганын әйтә алмыйм. Бу синең иң популяр җырың. Минемчә шулай бит инде. Туктале белә, аның турында сөйләшергә популяр җырмы ул? Теге дөресен әйткәндә, мин бүгенге көндә үземнең кайбер ниндәдер җырларны аерып бу популяр һәм бу популяр түгел дип әйтә алмыйм, чөнки алар барысы да йөрәктән чыккан, барысына да үземнең һәм минем командамның. Син бит шул җыр белән танылгансың. Минемчә. Синеңчә бәлки. Синеңчә бәлки. Бу җырга килгәндә үземнең якташларым инде бик тә якын дусларым, баянчы җегетләр, игезәк егетләр. Айдар һәм Алмаз Юнусовлар иҗат иткән. Сәлам егетләр. Сәлам җегетләр. Алар да бик сәләтле, бик Ничек бу җыр миңа килеп эләкте? Ул җырны ялгышмасам, алар инде аларның бер 3-4 язган җырлар булгандыр. Иң беренче. Алар инде әлбәттә аны башкарган. Бер вакыт Яркәйдә инде авылда кунакка килделәр дә, алар инде килгән саен без чәй ичеп, ашап, табында инде баянда уйнап җырлап утыра торган гадәтләребез бар. Алар инде бу бик күңелле бит. Алар инде әйтә, Айдар ди, менә безнең шундый җыр бар ди. Менә шулай дип җырлап күрсәттеләр баянда уйнап. Мәйтәм, миңа бу җыр кирәк.
алды бұл жер сеңе деп біз бөлек кетеміз де. Һәм шуннан берле ул жер өстендә эшләп инде. Шулай килеп чыкты. Бұл жернең тарихы шулай дигән. Шәп. Бар менә җырлыйсың җырны. Җырлаганда берсен теге күз алдына китерәсең. Бүгенге көндә теге күз алдына китерә торган якын тирәдә теге кызлар юк. Кызлар. Безнең Айдар бит буйдак егет. Шуңа теге әлеге вакытта барлык яшәгән үзәл затларга, минем җырымны тыңлаган үзәл затларга багышлыйм дип әйтергә дә була. Кастинг куеп торабыз Айдар. Кастинг әлеге вакытта ниндидер булса кызга багышланган җырым юк. Аңлыйм, аңлашылды. Инде җегет буларак, ират буларак инде бар җырларымда безнең үзәл затларга багышланган. Бәлки киләчәктә булыр да шундый җырым нәкъ бер кызга гына багышланган. Алла бирсә. Ну булай кисәтеп куябыз, искәртеп куябыз, Айдар безнең өйләнмәгән. Шулай бит әйдин. Бүгенгә. Алга таба дәвам итәбез. Бармы менә шундый берәр җыр? Жәл минеке түгел. Жәл мин моны җырлар менә берәрсенең репертуарыннан. Теге дөресен әйткәндә күбрәк инде ул безнең ретро җырчылар дип әйтәсез. Өлкән буыннарга кагылышлы. Чөнки мин уйлыйм, минем фикер шуңа күрә. Элекке җырлар, элекке язылган җырлар, әмма дә ләкин аларның мин уйлыйм ниндидер булса тарихы булгандыр. Бүгенге көндә дөресен әйткәндә ниндидер шигырь язу, аранжировка эшләү, җыр язу берни тормыйдыр дип уйлыйм. Чөнки мин уйлыйм шулай теге, бәлки ялгышамдыр. Элекке һәрбер язылган шигырьдә бәлки теге кеше аша үткәндер, чагылу яклары, теге шатлыклы яклары. Шуңа күрә мин элекке җырларны бәлки менә шушы җыр минеке булган. Ну барбы соң андый берәр исеме белән? Әйт инде. Кызык иш. Ялгыз көймә дигән җыр бар. Ялгыз көймә бөтерелә һәм шайкала. Аңлашыла. Матур җыр коралы. Популяр җырчылар белән эшләп караганың булдымы? Кемнәр? Җәвит Шакиров белән эшләдем. Концертларында йөрдем, Аллага шөкер. Бик тә теге. Җәвит абый Башкортстан якларында. Безнең күрше авылдан. Күрше авылда. Күрше районнан. Күрше районнан безнең Күрше районнан Шакмагыш районынан. Шакмагыштан улай. Аллага шөкер, аңа чынлап та зур рәхмәтле. Ул инде мине өйрәтеп, мен Айдар шулайрак эшләргә кирәк, сәхнәдә булайрак дип үзенең тәрбиясен бирде сәхнәгә карата, тормышка да карата, ниндидер булса үзенең теге әйткән сүзләре булды, менә Айдар шулай дип. Дөрес. Һәм менә минем әйтәсе килә беренче хыяллар тормышка ашау, хыялланырга кирәк. Мин инде элек университетта укыган вакытта мин инде хыяллана идем. Бер вакыт күреп калдым да Габделфат Сафинны, безнең яраткан җырчыбыз. Мәйтәм, аның җитәкчелеге астында, аның группасында, концертларында чыгыш ясарга иде дип бик тә хыялланган идем. Тавышка килгәндә дә сыйфатлы, утларга килгәндә дә сыйфатлы, үзенә килгәндә дә бик тә сыйфатлы җырчы. Аллага шөкер, менә инде ул хыялын тормышка ашты. Аның белән дә эшләп карага миңа насип булды. Габделфат абый белән эшләдегез инде. Җәвит абый, синең мощный корале монда, мощный группа икәнең. Җәвит абый, соңыннан Габделфат Сафин һәм тагын берәрсе бардыр әле. Ну, теге беренче адымнарны Алмаз һәм Айдар Юнусовлар белән эшләдем. Без инде мин инде әле Уфада. Алар теге трамплин булдымы инде? Трамплин дип әйтә алмыйм, әмма дә ләкин ниндидер булса тәҗрибә булды. Инстаграмда еш утырасыңмы син? Ну, Инстаграмда утырга кирәк инде. Һәр замананың теге һәрбер туры китереп инде заманасына. Утырга тырышам, яздырга тырышам. Бармы менә хейтерлар? Аралашырга тырышам. Син каян килеп чыктың? Бармы андыйлар? Бар. Җавап кайтарасыңмы аларга? Мин андый нәрсәне бик кабул итә алмыйм. Бу инде менә бу тәнкыйть түгел. Бу бары тик теге пышырак язу гына. Теге ул әйтсен ул менә. Менә син үзең әйтәсең бит теге здравая критика булырга тиеш дип. Буларда мин здравая критика чыкмый бит инде. Килеп әйтсә, менә
сен былай інім манда или достым манда har кіші өзінше айта мына інікәш манда келіп айтса сен дұрыс эшләмейсің мына шулай эшләргә кирәк дип күрсәтсә мен ул кешегә чынлап та рәхмәтләр генә укырым. Язып инде сен дөрес эшләмисең болай тегеләй дигән язган кешенең бик аңлап бетерми. Чөнки үзем дә теге кешене бик акылга өйрәтергә теге бик тырышмыйм дип әйтим икән теге. Үзем эшләм белмәгән эшне мин кешегә бер кашан да теге әйтә алмыйм, син дөрес эшләмәдең. Синеңчә эш шәп ир җырчы. Илһам Шакиров. Илһам Шакиров. Рәшит Вагапов. Яшьләрдән булсын Фирус Кахиров. Фирус Кахиров. Әйдә менә хатын кызларга да күчеп алыйк әле. Шулай ук хатын кызларга күчкәндә әлбәттә Әлфия Абзалова. Әлфия Абзалова. Гүзәл Уразова булсын. Гүзәл Уразова. Зәйнәп апа юкмы? Зәйнәп апа. Аха, күрдеңме? Сразу же. Ә менә бармы яратмаганнар? Мин әйтә алам. Теге әйтә алмыйм икән. Әйтә аласызмы? Юк, син беләсезме дисәгә? Юк, мин алар бар, ләкин мине әйтмим. Менә алар бар. Айдар, шулай бит, алар бар әйме, ләкин син әйтмисең. Булды. Но сез бар. Айна күпме аласың? Син. Айдар. Белмим, нәрсә белән бирәләр? Кем бәрәңге белән бирәләр? Кем яшел шә белән бирәләр? Кай вакыт сез алай теге көлмәң, кай вакыт чынлап та теге. Мин көләсе дә килми, шундый теге бигрәк серьезный егет икәнсең син. Юк, дөресен әйткәндә, кай вакытны җырларга чакыралар әйе. Инде ул авылда була. Менә дөресен әйтәм. Бүгенге көндә кешенең улыкаем дип кочаклап алу һәм кай вакытны теге 1000 тәңкә тыгып куялар инде. Каймаклар авыл пиләре биреп җибәрәләр, итләр биреп җибәрәләр. Менә кешенең нәрсә дип әйтим? Иҗатка мәхәббәте. Менә якты йөзе һәм ичендәге булган күңелен сиңа чыгару күпкә лаеклы, чөнки бүгенге көндә кешенең ичендә шатланса да ул чыгармый әйтмичә. Иҗатка мәхәббәт әйме, шуннан менә акчасы юк, менә шулай бирә ул менә. Кай вакытны булганнар бар, андый нәрсәдә. Очраткан бар, син мин үзем дә очраткан бар янды бирләрне. Акча дип акча мәсьәләсенә килгәндә. Айына менә күпме? Әйдә булай әйтәбез, менә 100дән артыкмы? Юк инде иншалла. 100 булсын әйме. Булмасын 100. Инде 100 инде каян 100. Булсын әйдә 20-30 булсын әйдә. Не? Нинди машинада йөрисең? Машинада бүген Audида менә. Шәп икән, вообще шәп. Бүген көндә ул сорауга җавап машинам юк. Машинам юк. Татарларга теләкләрең. Татарга теләгең. Татарга теләгем. Гомумән мин теге аерып әйтәс килми, татарга манда. Татар халкына. Гомумән халыкка дип әйтәс килә. Беренчедән аерырга кирәкми. Кемнең кем икәнен, кайдан килгәнен, акчасы бармы, юкмы? Чөнки бар халыкта барыбыз да Ходай Тәгалә астында яшибез. Шуңа күрә былай да теге талаш диләр инде, мин үзем теге политикага бик бик кызыксынмыйм. Әмма дә ләкин шушы талаш булуына карамастан матур итеп бергә тату аралашып яшәргә ни җитә инде. Шуңа мин теләсе килә горур гадәтләребезне калдырып, үзебезнең менә халык шигъриятен, халык җырларын, халык бөйләрен калдырып, үзебезнең буыннарга, киләсе буыннарга инде калдырып тәкъдим итеп дип әйтим. Чөнки бүген көндә заманча эшләп ташлыйлар күп кеше. Инде халык җырлары да югалып бара диясем килә. Ул әлбәттә борчый. Шуңа күрә тату, матур шул яшәргә талашып, теге тарткалашып, ярышып яшәмәсеннәр шул. Амин. Амин шулай булсын. Рәхмәт. Рәхмәт Айдар.